Булды бит инде теге букларны рамага куеп, уртага теге менә зур акчаларга сатып, нинди иҗат булсын инде бу бит көлке. Мин үзем Үзбәкстанда тудым, ни өчен бит әти анда ссылкада булгач, әни анда барып инде шунда тугач, 1 ел анда яшәп алдым. Әле слесарь булып эшләде. Әни шул икенче бүлмә теге островтага күчкән вакытта инде яхшы эшен башлап, дворник булып эшләде инде шул подвалда яшәдек әзрәк. Мин бит инде шундый гаилә булгач, әти инде сугыштан соң авыр хәлләр бит инде. Без бер квартирада ничә бер-ике гаилә яшәдек инде. Төрлечә булды бит. Орышуда тегесе бусы урыннан булгач инде. Аннары әти участник булгач, теге сугыш участник 2 бүлмәле Ленин районында бирделәр инде безгә. Ну тоже җаңгал булды, 3 бүлмәле кирәк иде, оказывается, бирегә. Менә простой кеше булгач 2 генә бирделәр инде. Ну безгә икесе дә җитте, 3 малай. 2 әти белән әни инде 5 кешегә 2 бүлмәле. Теге подвалдан 12 метр белән пичтә шундан зур күренгән иде, ул хәзер генә кечкенә күрә инде. Бер генә түгелдер дип инде алай төп картиналар, бик ошаган картиналар юктыр дип әйтеп була әле. Яшәргә булса әле бәлки булыр әле яхшы картинам дип. Ну, бик күп кешегә ошады зур картинам әбигә хат килде дигән инде. Күптәнге картина инде ул. Аны Харисова Якупов шатмады да алдан түгел инде, вообще шатмады. Теге простая тема дип инде. Ниндидер ката түгел дип, теге КамАЗ кирәк, КамАЗ кешеләрен эшләргә дип. Но Зур Идел дигән күргәзмәдә аны бик яхшы күрделәр. Аны басып чыгардылар китапларга, журналларга. Мәскәүдә Россиягә чыкты, ул Россиядә сатып алырга җирделәр ул картинаны. Оригиналын Харисовы сатырга бирмәделәр. Аны беренче шәхси күргәзмәгә сораган вакытта мин аны даже тапмаган идем. Якуповта ни өчен аны идәнгә җәйгәннәр, теге ковер урынына шунда отырып, җиреп, картиналарына куеп, мин инде Фәрит Якововка әйтәм, нигә шулай инде шулай сатырга тизикез бирмәде, менә шулай минем картинаны идәнгә җәеп, өстендә җиреп, бик ошамады ул хәл инде миңа. Ну, аннары алып, күргәзмәгә мин аны реставрация ясадым, юдым. Бик күп күргәзмәләрдә булды ул картина. Язмыш дип әйтеп була. Мин кечкенә вакыттан ук менә бу күргәзмәдә ничек исем бирергә дип сорыйлар инде. Мин әйтәм, живопись, любовь моя дип. Кечкенә вакыттан ук, 4 яшьтән ук инде мин үземне ничектер беләм. Шул рәсемне җанлап яратып, кечкенә вакытта бер инде анда шул өчен киттем мәктәпләр. Әни әти каршы булмады. Рәсемнәр мәктәбенә биреп, аннары училищены бетереп академияга бик миңа хаба булышты дип әйтеп була. Но шин художниклар менә бүген яхшы художниклар, бай художниклар дип инде бай дип әйтеп булмыйлар. Талантсыз художниклар күбрәк бай булалар дип инде. Менә безнең бик бай бит менә теге Никос Сафронов дип җырлыйбыз инде. Ул байдан иң бай кеше. Ну, проходимец инде ул шундый. Аны бит эшләре, ну, ярый эшләре. Сен дәшли инде, кар, Остап Бендер дип инде. Аннары Церетели бик бай кеше инде, бик бай олар, президент академия инде, ул нинди генә һәйкәлләр эшләмәй нинди генә. Ну, бик зур художник түгел. Зур художниклар дип инде яхшы яшәмиләр. Яшәгәннәре дә юк, элеккедә шулай булган иде, хәзер дә шулай булышалар акча булган кешеләргә. Менә сезгә бай кешеләр барабыз. Шин художник дип ул бит аның вакыты юк. Теге җөрергә, реклама ясарга үз эшләренә. Ул эшли, гел эшли иҗат белән ул җырлый да шулай, тешләрен дә белә. Бик яхшы бара безнең хәл. Менә безнең Татарстан Республиканың берлеге бик яхшы. Уже менә икенче грант уже алдык быел всероссийский. Бик яхшы проектлар, беренче проект булды, пленерлар турында, бөтен Союз Россия художниклар килде безгә пленерга, монда бик зур художниклар, бик матур күргәзмәләр хәзер җыри. Җәлилдә, Лениногорскта, Урусуда отделение российское, анда Сиразиев Илнурында. Безне просто ненавидит ул.
Хәзер дә менә бүген дә үк 5 ел узды инде, күбрәк тә инде. Чакырмый да безне, вообще кисә безне яратмый. Ни өчен? Үзе татар кешесе бит. Менә президент безгә субсидия бирде Татарстан союзына, Россия отделениесына беркайчан биргәне юк иде. Автобуслар бирде инде. Булар кемнәшеп безне ненавидит инде наша. Тема дип инде ул күргәзмә шундый ретроспективная, 70 яшьлеккә багышланган ул. Мин аны теләмәгән идем дә эшләргә. Мин даже менә планга кермәгән идем. Кемгә кирәк ул? Дусларга гына, дуслар монда да килеп карый ала минем эшләрне. Олар менә ачылган вакытта күргәзмәнең кеше килә. Аннары бит заллар буш, җырмиләр кешеләр. Менә даже художниклар, менә безнең художниклар 5 берлек инде Татарстанда. Күргәзмә ачыла. Ана бер-берсе урышып, теге берлекләр бер-берсенә җырмиләр. Бер-ике кеше килсә художникларны уже яхшы. Кая 500 кеше? Элекке бит күргәзмә булгач художниклар җырып халык күп иде. Иҗат кирәк иде. Хәзер яшьләр бар, менә бозылмасалар гына. Безнең бит хәзер шундый тормыш, бозалар. Яшьтән үк башлыйлар бозарга. Менә алдан кисәләр, тегендә монда, аннары акчасыз теге эшләтәләр, күп кеше чит илгә китеп, анда тоже яхшы да түгел, монда бозылалар алар. Менә без бит укытабыз, балаларга бирәбез үз бергән һөнәрнәрле. Ну, 10 кешедән 1-2 кеше килеп чыкса, яхшы. Минем темалар бик күп вакыт кына җитми. Әле әзрәк авырып киткәч, моңар бит зур эшне эшләргә вакыт күп кирәк. Аны материал, аны бит әйбәт эшләп куйсам да, 1-2-3 ел эшләсәм ул картинаны. Ул хәзер генә художниклар бер көн эчендә эшлиләр дә, сатып җөриләр әле күргәзмәләргә. Ул бит уже картина түгел, ул итсут кына. Менә шын картина беркемгә кирәкми. Аны сатсаң да ул зур акча торырга тиеш инде, зур бәягә. Беркем алмый ул бәягә картина. Кемгә? Ул мастерскойга да җата, бер кеше дә күрми. Хәзер дә яхшы белми бит татар телен. Менә урыс теле кайвакыт китә. Мин тырышам татарча сөйләшергә. Менә балалар, алар да бит урыс мәктәпләрдә укыгач, яхшы белмиләр татар телен. Алар белән тырышам татарча сөйләшергә. Менә Гүзәл белән инде иптәшем белән, хатыным белән ул да күбрәк урыслар белән аралашкач, урысча инде күп сөйләшә. Алар белән мин дә тырышам татарча сөйләшергә инде. Менә күпләр дип кая булса да, мин беренче, әни теле, әти теле дигән сүз ничек инде аны? Просто святое. Аны белмәсәң дә, мин әле менә кемне күрсәм дә, татар кешеләргә тем более мин балаларга әйтәм. Әйтәм, интеллигент булырга теләсәгез, татар телен өйрәнегез, онытмагыз балаларга. Мин әйтәм, сез Татарстанда яшисез, татар телен белергә кирәк. Салиха Сайдашев, аны үзем бергәч тә, күргәч тә, аның кулыннан конфетлар да алгач, ничектер ул миңа бик якын. Мин әйтәм бит, мин бәхетле кеше, әле Туфан абый да миңа, син нәрсә көлеп җырлыйсың дип. Әйтәм, көн бер көләргә тиеш бит инде.